Теманы devam etəbiz. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин указы негізінде 2023 ел Россияда оқытушы һәм ұстаз елы деп иғлан ителде. Шул уңайдан мәктәпләрдә, орта һәм югары уку йортларында педагог һөнәренең абруен күтәрүгә һәм популярлаштыруга, шулай ук төрле елларда мәгариф системасында эшләп, бүгенге көндә лаеклы ялда булган укытучыларны хөрмәтләүгә багышланган чаралар үткәрелә. Әсхат Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбендә узган очрашу нәкъ шушы максатларны күздә тотып оештырылды. Олы Шыңар урта мәктәбе. Ленин ордены кавалеры Әсхат Ахунҗанов исемен горур йөртә ул. Бүгенге көндә мәктәптә 80 бала белем ала. Мәктәпнең үз традицияләре, үз бәйрәмнәре бар. Менә 2023 ел укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде бит инде. Шуннан мәктәпләрдә төрле очрашулар оештыра башладылар. Минем башка шундый бер уй килде инде. Үзебезнең авылда яшәп пенсиягә чыккан укытучыларны гына җыю түгел, ә менә шәһәр мәктәбендә элеккеге елларда укытып киткән, безне укыткан укытучыларны да җыеп бер очраштырырга иде дигән фикер килгән иде башка. Һәм аны тормышка ашыру сезгә бик авыр булмадымы? Авыр булмады, мана мин үзем генә оештырмадым инде. Коллектив минем фикерне хуплады, мәктәп дирекциясе шулай ук бу фикерне хуплады. Шулай бергә менә Аллага шөкер бүген очрашуга җыелдык. Бүген ничә кеше килде? Исемлек җыйганда 80-гә якын кеше җыйган иде. Менә тормыш мәшәкатьләре һәркемнеке була бит инде ул. Менә бүген очрашуга Аллага шөкер 40-тан артык кеше җыелды. Менә бүген уй фикерләре чынга ашты аларның. Зал тутырып, кунаклар үз урыннарын алдылар. Барыгызга шушы бәйрәмнәр белән котлыйм. Исәнлек, саулык телим, тигез гомер телим барыгызга да. Сәламәт яшәргә язсын. Тагын шулай бергә матур итеп очрашырга язсын барыгыз белән дә. Исән-сау сәламәт яшәгез. Олы Шыңар урта мәктәбендә укыткан. Нәкъ менә шушы мәктәптә канат ныгытып киткән укытучылар бер артлы хатирәләре белән бүлеште. Мин бу мәктәптә 1973 елдан 1980 елны кертеп укыттым. Татар теле һәм әдәбияты фәне укыттым, шулай ук директор урынбасарда булып эшләдем. Шыңар мәктәбе минем күңелемдә бар тик матур хисләр генә калдырган. Чөнки яшьлек без шунда үтте. Әле мин бу мәктәптә укыдым да, бу мәктәпне битердем дә, тәмамладым да. Шуңа күрә коллективыбыз бик әйбәт иде. Ул вакыттагы директорыбыз Габделбар абый коллективны әйбәт тота білді. Һәрберебезгә дөрес юлны күрсәтте. Яшьләр күбәйде ул елны. Бик күп яшьләр без рәхәтләнеп дус тату яшәдек. Бергә укыткан дусларны күрергә дип кайттым. Һәр мөгаллим үзенең шушы коллективта эшләве, тәҗрибә туплавы, чын дуслар табуына сөенә. Султания Зәйнәгова исә килеп укыта башлагач, яшьләргә авыл кешеләренең хәер хаклы булуына рәхмәтләрен әйтә. Барыгызга бик күп рәхмәт. Барыгызны яратам, сагынам, ел сайын кайтам. Тегендә монда күрешү ул бөтенләй икенче икән. Менә монда күрешү, менә күреп торасыз, без бөтенебез калтыр киләбез, ләкин ул шундый сөенечле күз яшьләре. Рәхмәт. Нашу Габделбар абый, Хайдар абый, Хан абый, Миннулла абый, кебек иратлар, Әхсән абый, кебек иратлар көчле укытучылар эшлидер, бераз тәҗрибә туплаган инде. Фәрит абый, аннан соң Каниф абый эшлидер, Илдус эшлидер, ирләр күбәйә мәктәптә. Аннан соң безнең волна белән тагын ирләр кайтты, Айдар һәм башкалар, Фәннур, Әхтәм, Мөнир абый коллективның яртысын ирләр алып торган икән, бу бәхетле коллектив инде, педагогик коллективлар андыйлар эзалар.
Şuna göre biz big dost yaşadık indi, big dost yaşadık. İşledik. Rahmet bana yaşlı hatireleri bir kaçanda unutulmayı. Onlar şunu hatiren uyulup kala, bana bultır bulganını, 5 yıllık bulganını, bugün kim bulganını tez unutula hazır. Ama bu yaş şaktagay birler көңілдә шуның хатирән ис калдыра. Bu очрашуның иң зур югарылыгы мөгаен мәктәп исемен йөртүче Әсхәт Ахунҗановның оныклары Айрат Ахунҗанов һәм Игорь Решетниковның килеп керүе булгандыр. Юк, аларны бирегә беркем дә дәшеп кайтармаган. Оныклар язын көзен бабалары яткан изге урынга кайтып, аны чистартып, тәртипләп куялар. Авылны әйләнәләр, балачак хатирәләрен яңартып чыгалар икән. Бүген дә шулай, мәктәп яныннан узганда хәл белергә кергәннәр. Медицина республиканский клиника хастахана эшләсәм дә, кафедра хирургияда 6-нчы курсны хирургияга укытам. Барбар медицина белән укытучы бар. Әйшо, менә шундый бик зур әйберне күргәч, искә төшердем. Әти гел Әсхәт абыйның турында бер историяны сөйләде. Безнең якка революция килгәч, большевиклар килде. Карале, Әсхәт абый син мәдрәсәдә церковный әйберләрне баваны укытасың. Хәзер синең белән каты сөйләшергә кирәк. Әйтәле, Әсхәт абый Бог дигән бармы юкмы? Карады Әсхәт абый җегетләргә әйтте, җәмәгать. Мин Бог бармы, Аллах бармы әйтә алмыйм. Мин аны күрмәдем, сез аны күрмәдегез. Бәлки табигать дигән көч була икән. Сез үзегез беләсез. Яңгырмы, кармы, ул бездән калмый. Ул табигать көче. Менә шуңа күрә табигать дигән әйбер турында мин сезгә әйтәм, ул бар дип әйтәм мин сезгә. Бу большевиклар карадылар, карале, Әсхәт абый безнең бабаны барбыр бит кемдер укытучы булырга кирәк дип. Шуңа күрә сезне күргән өчен мин бик канәгать, исәнлек саулык, армыйча эшлик. Безнең нәселдә укытучылык һәм табиблек һөнәре бергә үрелеп бара. Шундый юлны безгә калдырган бабаларыбыз белән ничек горурланмыйсың ди Игорь Решетников. Распределение вынесло за пределы республики, и за почти что 50 лет язык ушел полностью, но тем не менее это все равно родное место. Я никогда не забывал, я всегда сюда приезжал. Все мои дети, все трое, все приезжали сюда, все прекрасно знают историю школы. Все приходили, все были в этой школе, все это видели. Все так же, как я, гордятся вот этим вот родством. Это просто действительно фантастический аура, это вот такой фантастический задел, который был задан. Айрат Алмазович кандидат медицинских наук, и этим все сказано. Не было бы таких корней, не было бы всего остального. Поэтому спасибо вам огромное за теплый прием, за школу, что вот она стала такой на фоне того, когда все вокруг рушится, все вокруг сыпется, все вот куда ни придешь, какое-то ощущение запустения, уныния. Здесь такого, вот в Шинарах такого не бывает никогда. И даже детские воспоминания, как мы сюда ездили на молоковозах, потому что не было другого транспорта. Вот. Даже это сейчас воспринимается как вот настолько интересно, настолько красиво, настолько светло, что просто не с чем сравнить. Спасибо вам огромное. Илебез, республикабыз тарихына, оның үсешенә, фән казанышларына, шундый асыл егетләр биргән җир бит ул Шыңар авылы. Ылы Шыңар мәктәбе. Үзе белем алган мәктәптә 36 ел эшләп лаеклы ялга чыккан Әнисә Касыймова бүген дә иҗат ялкыны белән яна. Шигырьләр, җырлар яза. Күзге кояш тыйнак була. Оялып кына иркәли. Салмак кигә бии нурлар куш иянкә тирәли. Төсен җуйган бер яфрак рәхәтләнә нурда коенып. Әллә калтырый,
әллә қонатлана, көткән сәфәренә җыенып. Табигатьтә бар да вакытлыча. Яфрак ятар җиргә сыенып. Очышлармы көтә, тукталышмы, кояш барда калык җылынып. Шыңар мәктәбе, сынапта шыңар ягы минем эшкә өйрәнгән мәктәп, бик күпләребезнең шикелле. 78 елда мин Өйөт башлангыч мәктәбенә кайттым, 2 ел анда эшләдем. Һәм 3 ел тагын шыңар мәктәбендә эшләргә туры килде. Шыңар коллектив белән танышу башланды инде. Өйөттә эшләгән вакытта ук советларга килгәндә. Советлар бик узын була торган бит инде, күңелле була иде. Мен шунда яшьләргә карап, никадәр бу коллективта яшьләр күп дип кызыгып, сокланып карап тора идем. Йортта без 2 генә кеше, аннан белән 2 без генә. Шыңар мәктәбен ничек өйрәтеп җибәрде безне эшкә. Шулай итеп эшләдек. Хәзер инде 4 ел лаеклы ялда ял итәбез. Рәхмәт сүзләре бик күп яңгырады. Фәннурга һәм шушы мәктәп коллективына бик зур рәхмәт. Барсына да кушылам. Искиткеч очрашу, бик зур рәхмәт. Коллективта дагы менә музыка укытучысы Фәннур Әхсәновичнең инициативасы таянып инде. Менә ул бүген шушы конакларны башлап оештырып бирде. Аларга инде группалар төзеп, бөтен конакларны җыеп, инде бөтен коллектив белән дә аңа булыштык һәм максатыбызга ирештек дип уйлыйм инде. Хәзерге вакытта бит инде аралашу, кара-каршы аралашу бик аз, телефон заманасы бит инде барлык аралашуларда телефон аша башкарыла бит инде. Менә күзгә күз карап, сөйләшеп утыру үзенә күрә бер ям бирә бит инде тормышка. Менә килгән конаклардан да ишеттек бит инде. Менә шушы хәзерге вакыттагы эшләгән әйберләр онытыла, менә элекке вакытта яшь вакыттагы эшләгән эшләр онытылмый, барысы да күз алдына килеп баса. Менә шушы дуслар белән аралашканнан соң дип, алар үзләренә бик зур рухи байлык җыярлар дип уйлыйм инде. Улы Шыңар мәктәбе. Үткән юлы данлы аның. Киләчәге тагын да күркәмрәк булсын.